без татарча. Стратегия се буенча эшлибез. Без рус телинин түркү негиздери деген китеп чыгардык. Ул сизде балки бардыр. Биринчи басмасы мекен, биринчи санын кагына. Биз аны 5-чи басмада чыгардык колон деп тетирдикме жокмо? Но электрон версиясын берген эдим мен аны. Ушундай деп катарлайм. Бусы мына биздин роман герман тилдеги түркү негиздери. Кимдир мурожагат этсе, мына остан ишке окура керек. Ну, белгиле криш сүзүнө теориясын окурга керек. Теорияны окуганасын, мында бир нида кыйынык болмойт. Мында автоматически сөздөрдүн ниче кетирип жасалган койсу тилден соң койсу тил барлыкка келгенин да тобурга була. Бул ушундай иштенген китеп. Обычный форматта иштеген убакытта мына бир сөздү оңлотур үчүн муну катмыйларга керек кем дегенде. Биз мына бир строка билебиз. Мында 40 000 грамдык сөз турак болгон. Бүтүн тилдердин латын тили латын группасы жасалган финно-угор тилдеринен соң. Биз мажбур болдук башта финно-угор тилдерин которларга басынан. Анын үстүнө уже үстүрдүк роман-герман тилдерин. Мында разумный достаточность деген принципти иштедик. Чүнки бүтүн тилдерде миндирсең, койсу тилдерге татар тилиндеги сөз үзгөрүп кергенин, мында ар бирсине икишер үчөр бит керек. Мына күрө биз көрүнүп турган экен, көп тилдерди түшүрүп калдырабыз да, эң кызыкларын гана калдырабыз. Кой бирлерин узун айтып миндирабыз махсус ревиште, чтобы кишилер оңласындар, мына ничек ул мына көбүрөөк убакыты менен сискенип кетсиндер. Кара эле бүтүн тилдерде мында бизден экен дегенди жасар үчүн. Бусы кыскача гана ушуша. Бусы 4 томлукнун келечекте 4 томлукка тийиш китаптын биринчи тому. Бу инде татар тарыхынын жеймеси. Негизи мында факат темир кодуктар гана бар. Темир кодук. То есть моңгайына жазылган татар деп жазылган, эч шексиз татарына кабылган эйберлер гана тиркелген. Бу үзүнө көрө билишме справочник китап. Мында 1325 татар деп аталган топоним бар. Һәр берсенин бүгү ышаныч тудурсун үчүн һәр берсенин биз нилерин таптык. Координатларын кимдер ышанмый экен, кире де карый. Айбит, набирай дейте де, зеп топа буларынын дүния бойлап 1000 бүгүн инде бизде 1500 китап әзерленген шен айтканчы біз 1500-ге почти жеткирдик. Бу сонун. Бүтүн Азия тула, ул Азия бийик татары болгондугу турунда бизде 330-дан артык карта гана бар. Тарыхта жок. 1000 жыл бою жазылган карталар, чыгарылган карталар бүтүн ичинде да бар бийик татары. Бу нерсе деген не аңлата? Бийик татары бар, амма аны махсус ревиште түшүрүп калдырган. Ул 1000 жыл бою эзме-эзликли мына картаны ачасың, бийик татары, картаны ачасың, бийик татары. Ул бүтүн Азияны алып тура. Карталар бийик татары торкала башлагач, ул чыга башлаган. Биринчи карталар, бизде болгондары Суздаль, Онежская губа, Суздаль, Кара деңиз буйуна катты. Буяк бийик татары болгон. Бийик татарыга кирген. Бүтүн Азия, Африканын бир үлүшү Мавританияга катты. Бул экватордан ашкараак эле командар. Һәм татарлар асвоить ите башлагандар Көньяк Американы. Анда биз 15 топоним таптык татар деген. Татар деп аталган топоним мына. Татар ишеме билеп аталган. Мында инде бир кимде айта алмый бул. Ишаклы, жүзөн может быть ишаклы айбит. 200, 500 ишаклы, мында 1500 ишаклы бола алмай. Бүтүн ишеме татар. Интернетте кирсең тартария, тархтария ойлоп чыгардылар. Жок инде, эгерде 1500 топоним татар деген экен, сразу атайди тартария деген жок. Ал тарыктан да белгилүү. Ватикан монахы биринчи тапкыр Людовикке жазган они вышли как из тартара деп. Бу чагыштыруу гана. Муну инде электирип алгандар да. Ватикан кушкан, Ватикан жемирүүчү, бийик татарияны жемирүүчү ул Ватикан. Христиан дини махсус ревиште жасалган, чтобы жок итер үчүн бийик татарияны
башка төрле ысуллар белән бүлгәләп-бүлгәләп хаким итер өчен эшләнгән бик татарян таркату. Бусы менә бер катлам безнең җир шарында тимер катлар кагып чыктык. Икенчесе, икенче бүлектә анда безнең татар исеме белән аталган башка әйберләр. Менә татар убышы бар. Татарча убышканыгыз бармы? Вот менә карайсыз, монда рәсеме дә бар. Хәзер Яндекста эзлисез татарский подсолнух. Хәзер ул бар Яндекста. Татарский подсолнух килеп чыга. Теперь называется французский, раньше назывался татарский подсолнух. Менә шушындай әйберләр, топонимнан башка татар дип аталган тагын нәрсәләр бар. Без монда где-то 400. Ол дәвам итә менә Йомазакта. Татария из прошлого в будущее дигән шырык нидә, без күрсәтәбез хәзерге заманда команда татар исеме белән атау дәвам итә. Әйберләрне. Корабльләрне атыйлар, сортларны атыйлар, төрле әйберләрнең һәм башка, һәм башка. Шундый әйберләрне без Йомазакка теркәдек. Ну, а болай да безнең 300 татар дип аталган әйберләр бар. Менә дөньяда теркәлгән әйберләр олар. Топонимнар бит. Топонимнар бит. Менә икенче нидә? Менә инде слово татар металлургии, военной и спортивной терминологии. Без аны бүлдек. Питание, растения, животный мир и так далее. Менә мәсәлән, татар процесс белән татар мишләрдә татар тимер ясыйсың да, шуңардан гына самурай кылычын ясап була. Японнар безгә ихтирам белән карыйлар. Бу сездән кергән диләр. Без үзебезне ихтирам итмибез, без моны белмибез. Менә шушында әйбер, менә японнарда татарский шаг. Еще кеше ниндидер җитди адамга киткән икән, барган икән, аңа әйтәләр, татарский поступи пошел. Татарский шаг сделал. Молодец. Без алай дип әйтмибез. Менә японский единоборство. Ушу, дзюдо, әйбит. Аларда без где-то бер 30-лап очрак таптык. Татарская подсечка, татарский подсад, татарский приемнар. Анда аларның медицина белән бул бәйле, хәрәкәттә бәрәкәт бит инде. Менә шушы әйберләр самба. Самбаның нигезендә видимо татар булган. Без менә иң так, икенче ме, өченче ме изданиесендә самбаның инструкциясын тоып карадык, анда татар подсечкасы сакланып калган. Ну, моны инде беренче әйберләр тоып төпкә төшеп изисе бар, ну, безнең вакыт җитмәле. Ну, татар көрәшен беләсез, ул бөтен дөньяда билгеле татарские упражнения, военные упражнениялар булган. Кайбер илләрдә сакланып калган, без инде шуны эләктереп ала алдык. Ну, монда һәрберсенә ссылка бирелә. Монда тимер кадаклар. Кайсы беркетелгән, только шулар гына. Татарские пластинчатые доспехи, куяки. Ну, ул шома белән шушындый булган. Менә русско-татарский доспех дигеле тарихта беркетелгән, татар күлмәге, менә күбе күлмәк, кольчуга. Әйе. Ул элек татар күлмәге дип аталган. Мундир татарка менә 1892 елда гына патша хөкүмәте отменять иткән приказ язган. Отменить мундир татарку в войсках. Аңарча нинди киемдә йөргәннәр урыс солдатлары? Мундир татаркада. Татарский конный строй, ну инде бу гомум билгеле әйбер, беренче бик күп җирдә беркетелгән татарский клиш, моны инде әле кашан шулай ук татарский санжаки менә күрү гүзалда 400 мең гаскәр, 400 мең гаскәр белән сугыш әйбе. Теге горизонтта күренә, еще бу горизонтта күренми еще. Менә шуның белән управлять иткән хан бер санжак белән, бер туп белән. Шуның нигезенә карап, бәкләр вәге һәр бер крылоның үзенең флагын йөрткән, аның флагына карап миңлекләр йөрткәннәр. Менә шулай итеп сугыш санжар дигән әйбер. Без шуны тобалда. Татарская арда, ну инде билгеле, татарская сабля белән рәсеме белән, татарский лук. Менә кайбер илләрнең принцлары аны торта алмаган гомумән. Татар җәясен. Ул шул хәтле көчле аткан, аның убойный силы 300-400 метрга автомат пулисы кебегрәк пробивная способность. Инде булган. Һәм гарап кешесе язып калган халифның ярдәмчесе 1000 татар атып ибәрсә, тегендә 1000 кеше ягылашы гарантия ди. Татарлар не знают промах. Алар одинаково стреляют метко и по летающим, по движущимся, по
и назад, и вперед, и вверх, и вниз. Татары стреляют одинаково мәткәрі. Ағылған шундай бірлер көп. Татар шыма соқланып қолғаннары бар айбет. Прямо ісімі білен кіртілген. Мында только ісімі шулай деп язылған екен бір жерде. Татарский седло, тип седла, татарский вал. Мына бұл татарский валлар алар. Мұхаббәт. Мына біз ана интернеттан қарадық. Мына шотки, мында шотки, мында шотки. Айо шотки урыннар анда шоқ кемне. Көрәсің бе? Риданнары урыс жағына қарап тұра. То есть бұл тарихны біз білмейміз. Үш шундай вал бар. Бірсе 3000 ортағы біле километр. Аларның биіктігі 8-10 метр, кеңдіктері 30 метр. Орын-орыны білен. Мұның үстінде стена болған. Міне 3 шундай вал бүгінгі күнде сақталған. Яғни урыслар бұл жаққа барып кіргендер. Татарлар, монголдар, татарлар мында келмеген. Монгол деген сөз бір топоним да жоқ, мында көрісіз. Қызықсыңсаңыз. Мен сізге өтініп сұрар едім, бұл кітапты рекламировать етерге. Чөнки татар мына шушы кітапты оқып шыққаш, мында ғұрыр жоқ ояна. Құралы біз не жинде болған біздің. Міне. Мұсы мына екінші изданияда біз енді татар деп аталған. Тағы біздің бір 10-15 жылды енді, но бұл кітап шыққанша, мына татар жолы. Бұл жолға 700 Ел, мына ана жемергендер деп ишеттім енді мен көптен түгел. Мен біз ана жоздық та болды мында. 700 ел ол бүгінгі күнде де оның үстінен жіп бертірлік кеп тегіс аталмаған. Мына не технология болған біздің елдердің. Ай, біз мында нәрседен жасалған болса. Аның технологиясын қызғанышқа қарсы біз ошақла бітіре алмадық. Оның астында ошақ жағылған. Нендейдір нендейдір не жасағандар енді? Изме, шул изменің астында бір рет утын салынған. Шуны яндырғаннар, или көмір болған мол. И шуның білен нешіктер, ну, өзіне көрек керамический әйбір көк болған бол. Ну, біз аны үзлейбіз, конечно, мына Мәскеуге барып, шул жердегі уатықларын алып, анализға береге деген фикірлері біз бар. Хам татар юллары туп тұры болған. Мына Артелий, Абрахам, мына біздің қырыйдан, Бәләбей шәһәрінен мен, мына 10 метр кеңлікте іске бүйік юл болған. Біз әні таптық Абрахам Артелиенің картысында. Бұнды кеңлікте юл болмаған. Екатеринықтары екінші юлыны түзей, Большая дорога деп. Оның кеңлігі орны біле 3 метр, ең кең жері 5 метрға жеткен. Бұл 10 метр, мына мен әні отлап кетіп барам. 10 метр кеңлікте Дальний Востоктан Европаның ортасына қатылы барған. Татарская дорога деп аталған. Мына ол Абрахам Артелийның жолын көрсеткен ол. Мына бұсы екінші біздің не татар есімі біле аталып қалған. Мына татарская пеш деген әйбір бар, татарский колодец деген әйбірлер бар. Мына шулардың татарская баня, что мына ең бұрынғы русская баня. Тортышырға орын қалдырмайбыз. Татарская система водоснабжения, мына орысқаша жазған. Мына татарск стилі йорт, біз әні бек көп таптық татарском стилі, осты не, тош, үсті ағаш. Әйе, мына біз аларын әнелерің, да қозаннан көп кетірдік, мына бұл Томский да. Мына шушында ебірлер татарский амазон кеймінде бар. Татар түбетей енді ясны, мына татар курьері, аның ішімі болған татар қалпағы деп аталған. Ол не, курьерлар йорттан. Мына ұрыс заманында, қоманда шул бұрынғы татар кеймін, қоман кей бергенлер. Вообще 99% әйбір дүниедағы олар бүтінші татардан алған. Мына қазір құшылар нәрсе кетті мында. Ризықлар, блюда татарская песня, башбармақ по-татарски, қойсылары татар есімі білен аталған, прямо есімі кірген, неге справочникке. Біз олардан ғана алдық. Мына тұз, иментикус, татарус, татарская лань, мына бұл знаменитый, ол йорты Азияны билеп тұра, ариялы, аның яшаған арияны, мына мында татарская лошадь, мұның торында мына көресің, мен нендей зорны беребіз. Ол еш кетмелі от болған. Хабираны мына Татарстанда тіргізе башладылар. Татарская овса, ойырым, специально ордынская овса, ең тұқылықлы. Татарская овец. Ну, мұнда енді мына екіншісі, мына татар балығы, татарская гиптерея, татарская весенний шибис, весенний птица. Ну, мұнда мына үш татар, татарский мылы деген үш өлең бар. Татарский мылы. И татарлар ең бірінші, мына шушыны аңлап, ең бірінші алар сабын қолданғандар. Ол өсімлік рәуішінде болған. Аналарына жер астындан олар бір глина бар сондай балшық. Мында аны біз тоже жазып кетеміз. Мына татар ала бұтасы, лешепный, мына сондай әйберлер бик көп. Өсімліклер, нелер, дүниясынан
мына бусы инде татарский крапива, мына без билмейбез бит. А мына шушында хәзер буларның ариялын табабыз да, мына татарский мукс мускус койда бар. Без аны ни ясыйбыз? Ариялын күрсәтәбез. Монда значит татарский лебеда үсе, монда ариял. Шуны өстенә салабыз, топонимнар өстенә ул нәкъ шуны кабатлый. Шул мына икенче кабатка без кабатлыйбыз. Бу татар җире булган. Шуның өченче катлам без китерәбез фамилиялар. Бүгенге көндә без 91 илдә таптык. Татар дигән монда әзерәгә керде инде. Шуның китап 3 ай әзерләнде. Шул вакыт эчендә без тагы өстәдек. Татар фамилиясе 91 илдә бар бүген татар дигән фамилия. Фамилиясе татар. Менә урыслар татаринцев, да, татаров, татаренко. Менә шушындый фамилияларны без җыйнадык 91 илдә бар. Ул почти шушыны накрывает. Ну, кайбер илләр буенча бездә ни юк. Мәгълүмат юк. Табу кыен. Но менә без 91 елда таптык, керттек, мин санау керә алмады 91. Монда ничә әле 170 фикерде бер елдә бар икән. Менә шу 91-ны өстенә салсаң, шушы бөтен җирләрдә Африкада бар 17 топоним татар дигән, Көньяк Америкада 15, мәсәлән, Япониядә 14, Румыниядә 23 бугай, ну күбрәк бугай. Мин тагы өстәдек. Греция тулы Түркер, менә түркләр, ул бит татар булган халык. Вообще бүтән дөнья татар булган. Иң күп фамилия Шастокнис дигән аңлыйсыз да? Сезнең белемегез нинди? Яшлык. Әйе, яңны. Нинди? Белемегез? Гуманитарны мин. Гуманитарны бер завар. Нинди? Библиотечный факультет. Библиотечный факультет. А кого кейт? Әйе. Ага, аңлашылды. Нәрсәдә тукталык? Мына татарская ига, без аны пух и прах тапшырабыз. Ул әкият, хәзер урыслар да аңлый башладылар, что өченче татар фамилиях народов мира. Монда без ул вакытта әле теге технологиясы не отработанная, без монда 70 ничә юк. Күп әзерәк, әзерәк. 30 лап илне кертик. Ну хәзер безнең кулда 91 илдә булган фамилиялар бар татар дип аталган. А где же Монголия? Монгол дигән бер генә топонимда юк. Бер заман улым кыштыра, әти таптым берне ди. Ну, мен айтам, ну-ка, ну-ка, не может быть. Әй шул ди, не может быть, дөрес әйтәсең, не может быть. Әй, шуннан карыйбыз, ул элек мангун дип аталган. Мангу дип атаганнар бұрынгы заманда нәйне, Амур елгасын. Шуңардан Манчжур, бик татарияның соңгы кыпылчыгы, ул Манчжур татарлары. Ну, аларның исеме татар булган, бик татар иде үзләрен өткәннәр. Без бүтән дөньяга хуҗа дигәннәр һаман, азрак урында калган булсалар да, аларга исемне инде тарихчылар кушканнар, Манчжур дип, татар дигән исем калмасын өчен. Моны даже Джонатан Свифт, Гулливер турында язган язучы бар бит. Менә ул даже язган, без бөек татарияның кырыеннан үтеп барабыз безнең корабль дип. Ну, бездән яшерелгән әйбер бер ишке. Менә без аны китерәбез, Рабиндранат Тагор. Вода в сосуде прозрачна, прозрачно. Вода в море темна. Оғынып ерейбіз тотар деген әйберлерге, но оның тотар нақы екен білмейбіз. Шынан біздің үш қатлам. Топонимнар, түрлі отамалар, өбішуден башлап, балларға қатылы, татар океанына қатылы. Құтып океаны, өлік татар океаны деп аталған. Японское море, ол өлік татарское море деп аталған. Қазір аның пролива ғана қалды, әйбе. Пролив Тампияққа көшкеш, Сахатайлені деген таулар төзмесі бар. Аның әлікі есімі энциклопедияларда сақтанып қалған, бұрынғы татар таулары деп. Ну, анды таулар татар тауы деп аталған, утыраулар, хаммалар бек есап көп. Шуннан соң. Міне үш қатлам болды, әйбе. Фамилия, түрлі атамалар, топонимдар, карталар. Біз таптық 330-дан артық карта. Қазір шұпламыз енді көп табылғанын. Біз мында бір 90-ның ішесін кетіреміз. Бүйік татарияны, бұл карталар соңырақ башланған, қызғанша қаршы, бүйік татария торқала башлаға шығысылған. Ну, ең зор етіп көрсетілген, мына Анерский губадан неге қатылы түшкені бар, Қора деңізге қатылы, мына шылай сөз тілінің қырыйынан өтіп кете. Ну, бұл уже татария орыс татарның бірінші орысқа, полякқа, беларусқа әйленген уақытта уже. Ну, біз яны біз турақладық, просто біздің әлі оқша жоқ шығарға, біздің 4 том почти әзір. Ну, редактировать терге керек и так далее, ну, қар нәрсе оқша тұра бейді. Мына біз әлі оны 100 күне шығарып алдық. Оқшылардан, тегінден мұнан оқша жинап.
Так, менә бусы 4-нче катлам, әйбәт, карталар. Шуннан 5-нче катлам ул атрибутика, татар атрибутикасы тонылган, испатланган менә. Татарский карта, карталар булган, без әле аларны таба алмыйбыз. Алар Ватикан төпкөлендә куйдылар, шигырьләр Алла берсе. Менә мин бер кеше белән сөйләшүләр барып, что булганда ничектер үтеп кирип, изәп карарга. Менә бу безнең символика бик татарияның. Әлеп диңгезләрдә йөргән вакытта пиратлар күп булган. Шундай хәлләргә душар булмасын өчен бөтен илләр үзара сөйләшкәннәр. Әгәр дә флаксыз бара икән, аны җыелабыз да битерәбез карарга белән. Потому что, ну, бик куркыныч тудырганнар. Шуның өчен һәрбер илнең нәя йөртергә тиеш булган флаг мәҗбүри рәвештә. Йөртмәсәң икән, значит, синең корабльны батырабыз. Һәрбер ил, ну, диңгез буенда яшәгән мәҗбүр булган атласлар чыгарырга. Морских карт, морских флагов. Әйе. Менә төрле илләрдә буны бик күп итеп эшләгәннәр, алар сакланып калган архивларда һәм менә язылган татарский, менә бу урысларныкы, буны Петр I заманында ясалган татарского Цезаря флаг. Цезарь – татар сүзе, кейсар. Кай, кай ул грифон, кай. Сәр ул җек, вождь, глава, командир дигән аңлата. Кай сәр. Без аны тоже испатладык, бу китапка кермәде, по-моему. Или кердеме? Кирде монда. Әйе, татарский кайсар. Бар, разъелда бар. Әйе. Менә без шушыларны таптык һәм бер сүзсез бу йөзләрчә атлыслар бар. Без инде монда беренчесен генә китерәбез. Бит татарының символы несомненно берсе шушы булган. Берсе әле тюльпанга әйләнгән тризубец. Ул бик күпләрнең инде гербында сакланган. Бу да күп илләрнең гербында сакланган. Менә Төркия. Әйттемме, Төркиядә иң частотны татар дигән фамилия. Әйе, алар үзләрен төрек диләр, алар татар, бөтен дөнья татар булган. Менә бу Манчжур патшасы, бөек татарияның соңгы зур кыпылчыгы, менә аларда шушы грифон. Әйсен, менә. Кай, кай. Нажа кай, ул бездә калган, менә татарлар кичкелек нажа кай уйный дибезме? Сез авылданмы? Әйе. Менә кайсы авылдан? Киров өлкәсеннән, Кукмара районыннан. Менә флаглар монда размыйда төшерелгән, әйбәт. Менә төркләрнең флагында, менә бу бөек татарияның флотилиясында менә ни корабльның ниенә төшергәннәр исәпләнгән, что шушы грифон, ул инде ул вакытта без Аллаһын Тәңре дип белгәнбез. Тәңренең бер фәрештәсе. Грифон исәпләнгән, һәм ул Тәңре белән җирне тоташтырган, һәм җир асты патшалыгын тоташтырган, җир асты патшалыгын Ирлик дип атаганнар инде аның хуҗасын Ирлик, җир өстендә кешеләр яши торган өлешне Ерсуп, Ерсу курировать иткән Тәңре исеменнән дип. Ну, мында біздің системасын кетіребіз, тобырсыз. Мына шушы разделда, мына Японское море, верде, хәдерге, элек Татарское море. Хәдер, мында Татарский пролив кына қалды. Бөтендерін әттерақ бәді. Мында Сахата Әлі нелері таулар. Мына Иван Грозының нейінде шушы грифон. Мына бұл Японияда. Мына бұл ұрыс ақшаларында бірінші әйбет. Мына грекларда, Иранда, һәм мына біз, мына ұрысларының ең бұрынғы сөтілмеген әлі нелері, Чиркәүләре, иң борынгы чиркәүләре, алар бөтенесе тәңре храмнары булган. Безнең тәңре урыслар, урыска әйләнгәнче, алар татар булган вакытта, аларның храмнары сакланган, безнең үзебезнең җимәр бетергәннәр бит инде. Кызганычка каршы, аеруча мөселман динен кабул иткәч җимәргәннәр, ә урыслар ягында ул сакланган. Менә бу безнең нишәнче 5-нче катлам була. Менә 5 катлам белән менә шуларның табылган җирләрен без тоже картага керттек. Һәм килеп чыга 5 катлам, без тимир кадаклар белән беркеттек. Бу җирләр татар җирләре булган. Моны беркем дә ин карыта алмаячак. Шуның өчен менә бу без менә бик узак уйлап беренче генә фәкат шушыны керттек. Монда реконструкция дигән әйбер почти юк. Монда фәкат пакет бар гына. Монда этимологик выкладкалар да куйдык. Инде ну моны хәзер беләләр, урыслар да таныйлар, бу Алтын Урданың, Алтын Урда дигән ил булмаган, конечно. Алтын Урдадан алынган урысларга күчкән билге дип беленә. Бу ике грифон. Булар кыш түгел.
әле хәзер аны кош итеп төшерәләр, фактически алар грифон, менә бит колаклары да бар. Ике грифон, ике якны саклый. Бусы ак орда, бусы күк орда. Менә бу Кырым ханлыгының соңгы герба. Мәсәлән, менә ничек ясалганы, ике кошка ничек әйткәнен төшереп күрсәттек, реконструкциясын ясадык. Ну, менә Вавилон, ниләр диләр, Вавилон, Межа ташлары диләр. Бу безнең бөек татарияның знагы булган менә. Монда менә без аны китерәбез. Менә монда инеш көлешен күрсә, менә монда Тәңре кояш белән ай билгеләнгән. Аны мөселман диненә дә күчкән ул. Йырсупның билгесе, булса ирлекнең билгесе, булса Умаянаның билгесе, ә менә булса грифон. Бөек татарияны ул вакытта бөек татария бөтен җир шарын почти биләп торган. Шуңа күрә ул менә бу Умаянаның билгесе. Омега бүгенге көндә беркем дә әйтә алмый, ни өчен акушерларны омега диләр. Омега билгесе белән билгеләр, беркем дә әйтә алмый түбенә төшеп. Ни өчен шулай? Ни аның рәсем омега? Менә ул Умаянаның тамгасы билгесе булган. Умаянаны шулай билгеләгәннәр. Ну, христианнарның борынгы ниләр ул татар тәңрешелекнең. Менә русалка. Дивиз битендә. Шонасы. Йырсуп. Менә бусы ирлекнең тамгасы. Менә бу Мисыр, ул безнең Мизар бөек ханнарны итеп күмә торган. Менә хәзер генетически ДНК белән доказательләр. Менә Умаяна не бирә, җан бирә, ирлек тартып ала кеше үлгәч. Менә бу әләк, ләк-ләк. Борынлы әләк бу хәзер ни диендә инде ислам диненә ул күчкән ике якта икене. Менә ләк-ләк дибез бит. Ул ике әләк утырган, Тәңрегә җиткереп торган һәм судны көндә Тәңрегә күрсәткән бу менә яхшы эшләр эшләде, менә бу начар эшләре. Менә монда инде Мисыр ул безнең бөек ханнарның күмә торган урын. И ничто другое. Хәзер без яхшы шифровальщик булса, без расшифровать итә алабыз Египет стеналарында нәрсә язылган. Ну, яхшы шифровальщик кирәк. Без әле итрусик ниләрен генә бераз нитәләбез. Ну, анда бу бик катлаулы әйбер, аңа гомер җитмәс. Менә монда телләрнең ничек ясалганын, моны немецлар уже язды. Менә без менә чыгарганнан соң әле ул яздылар. Менә булса ДНК буенча Мисырда яшәгән кешеләрнең ДНК-сы абсолютно туры килми. Менә монда яшәгән халыкларның. Ә бу бөек ханның Чыңгыз хан шушы тирәдә яшәгән. Никакой тегендә түгел. Без аның монда портретын бирәбез. Дөньяда күп портретлар сакланган. Аның һәм аның потомокларын без аны китерәбез һәм күрсәтәбез. Чыңгыз хан европейт татар булган. Ну, менә Казанның, әле Казанны басып алган ше, томгасын шундый булган. Менә бу татарларның бик хитри булулары. Әгәр дә без монда грифонны төшерсәк, безгә бу герупны урыслар бирмәсләр, рөхсәт итмәсләр. Ә без, ну, грифонның гәүдәсе арслан. Ә без аның младший братын алдык, барсына, ак барсына. Канатлы шулык грифон, түлке арслан түгел, аның урынына ак барс. Шәй разница. Менә элеп көләләр, менә бу нәрсә дип. Ну, просто урыслар ике аякка калдырганнар. Фактически ул дүрт аяклы грифон булган. Менә урыслар үзләре төшергән кашандар менә дүрт аяклы. Менә Киричник әле Петр I рөхсәт иткән калдырырга шушы грифонны ненең Кырым. Менә пайзаларда менә Чыңгыз хан моның беркем дә белми, моны кем төшергән, кем бу, просто аны тоттылар да менеке дип. Фактически без менә таптык аның Чыңгыз хан һәм аның нәләрен төшергән, алар бөтенесе дә европейт. Так, ну менә мен бөек ханның бер рәсеме, соңгы золотой динар Чыңгыз хан, мета Чыңгыз хан. Ну, Чыңгыз хан буенча нык тирәнгә кермәдек инде, потому что без аны киләсе нәләрдә разрабатып әйтәбез. Китапны нык калынайт булмый бит. Менә татарская степь, менә күпме җирләр. Без әле тапкан нокталар буенча ничә нидә язылган билгеләп шушы җирдә татарская степь, бу җирдә татарская степь. Шуларның ноктасын ясадык та, менә примерно разма татарская степь күп нурын узна. Так. Тагы сезгә нәрсәсе монда. Менә булса нидә Гданскийда беләсездер инде бит татар сугышчысына
поляклар, ни куйдылар, чөнки Жальгарис, Грунвельский битвада именно татарлар җиңүне обеспечит итәләр. Җиңел генә әйттерәм. Җиңелми торган тимергә киенгән танк шикелле киенгән немец рыцарларын алар аркан белән чык юк итәләр. Менә шу шушындыйрак инде. Бу беренче том. Монда безнең реконструкция кешенең башында үзеннән үзе туа. Но без мында собственно реконструкция белән шөгыльләнмибез. Беребез дә менә укып чыгыгыз. Кешенең башында туа образ. Менә бик татар инде дип булган. Һәм аның тимер кадаклары менә, аларның берсен дә алып ташлый алмыйлар. Мәңге. Без татарларга менә шушыны җиткерсәк, шушындый әйберләрне татарның горурлыгы урыны кала.